Хәерле көн, Татарстан, хәерле көн, хөрмәтле телевизор караучылар. Бүгін сезне иге илтүче юл тапшыру аша Әлки районының Татар Суқсу авылына сәяхәткә чакырабыз. Чираттагы чыгарылыш Ел хатын-кызы республика бәйгесендә хатын-кыз ана номинациясендә җиңү яулаган Рәфидә Абдуллина гаиләсенә багышлана. Иге илтүче юл проекты Татарстан Республикасы рәисе каршындагы татар телен һәм Татарстан Республикасында яшәүче халыклар вәкилләренең туган телләрен саклау, үстерү мәсьәләләре комиссиясе ярдәмендә әзерләнде. Язмышы белән туа. Менә без Татар Суқсу авылында яшәүче Абдуллиннар гаиләсендә әйдәгез аларның язмыш серләрен ачыйк әле. Әссәламу алейкум, ни хәлләрдә яшәп ятасыз? Башта танышыйк. Аллаһка шөкер генә яшәп ятабыз. Матурын яшәп ятабыз. Безнең инде янымда утырган Аделина, аннарысын Арина, аннарысын Нәсим, аннарысын Эдуард, аннарысын Самат. Субханалла. Булай сезнең инде белүемчә үзегезнең 5 бала һәм сез шуның өстәвенә бит инде тагын 4 бала тәрбиягә алгансыз. Татар мектебендә танышкан идек. Рафида белән туй вакытында. Шуннан бирле бергә яшәп ятабыз, кавышып. Рәфидәнең дә инде күз төшкән шулай бит. Әйе, безнең авылда да андый мотор гәүдәле кеше юк иде кебек миңа. Бик ата ошады. Баянда уйный, гармонда уйный. Ул уйный, мин җырлыйм, менә шулай итеп икебезгә шулай беребез ошап китеп, мин гашыйк булганмын инде. Шулай инде. 84 елдан бирле менә кияүдә мин. Менә быел безгә инде Аллаһка шөкер 14 июльдә 40 ел булды. Менә шушы үз балаларыбыз булган өстенә инде вакытта колхозлар бит инде сокращение вакыты бара иде. Бетте бездә колхозлар. Ирем белән киңәшләштек тә, хөкүмәттән балалар алып гәле, әҗере дә булыр, ярдәмем дә тияр дип шулай телевизордан карап бик катты инде кызгана идем балаларына. Кызганып кына калмый, тәрбиягә дә алырга карар кылып, олы улы белән Чаллы шәһәренә бара Рәфидә. Менә беренче кергән мизгелеңдә ничегрәк балалар каршы алдылар. Әйдә, бүлмәгә керәбез. Шушы бүлмәдән әгәр дә син шул балалардан куркмасаң, күңелеңә ошаса, шул кызны алырсың диделәр. Кайсы бер куллы, кайсы ике бармаклары күп, кайсы бер күзле, шундый балалар арасыннан бардым. Шушы балалар килеп, итәктән тарталар, кулларын күтәрәләр, күтәр дип. Анда иреп китәсең инде җәләп. Шушы балалар арасыннан алып кайттым кызымны, Аллаһка шөкер. Апа, куркмыйсыңмы диделәр. Нәрсәсеннән куркыйм дидем, баланың өстенә карап бәя бирәмен дидем. Аның шелтерләре дә шундый матур, шундый тулып тора иде инде, шундый матур чәчләре шундый сарык бөдрәләнеп тора иде. Шундый ем-яшел күзе, шундый матур еминаны сразу алам дидем. Чаллыдан алып кайткан кызлары Арина исемле була. Икенче бала Эдуардны Абдуллиннар Казаннан барып алып кайта. Сөйләшми дә иде ул, ашый да белмәйде ул Эдуард безнең. Бик кичкенә 2 яшьтә генә иде. Ул инде 2 яшьтә булса да бер 6 айлык бала хәтле генә иде ул. Шайтыр без аны инде алып кайтып, шулай ул инде безнең группада хәзердә группага чыгардым инде, мин аны больница юлларында йөртеп, без бердә гел больница юлында йөрдек аның белән. Шулай булуга да карамастан, Эдуард бит әле уку йортларында бетергән һәм пешекчелек һөнәрен дә алган бугай, әйме? Әйе, без аны инде коррекционный мәктәпкә Спас районына 10 ел укыттык. Шунда ул 9 ел мәктәптә укыды. Аннарысын инде шул 2 елда 6 айын поварга укыды инде. Шулай укытып йөрттек. Субханалла, без әле тамашачыларга шуны да әйтеп китик. Безнең Рәфидә ул төп йортка төшкән, шулай бит кайнана, кайната белән яшәгән, аларның да ярдәме тигән, искә алуыбыз дуга булып ирешсен, шулай бит. Һәм үзегезнең балалар да ярдәм иткәндер, менә шушы алып кайткан балаларны үстерешергә. Алар бер туганлык кебек. Абый, апа диешеп, сиңел диеп, бер-берсенә ярдәм итеп торалар. Мин аларга шимик шат. Айырмыйсыз инде, әйме? Балалар да айырмый, безнең бала, чит бала дигән нәрсә юк бездә. Башта да бер тигез. Үзләре дә әти-әни дип үлеп торалар, апа, абый дип үлеп торалар, һәрберсенә алма абый, алма апа дияләр алар. Алар үзләре дә Казаннан кайтсалар, муеннарына асыналар, җилкәләренә атланалар, алар менә бер туган шикеллеләр. Бер субханалла, күз тимәсен.
Әтиләре гармунда сыздыргач, әниләре җырлагач, балалар да авыл, мәктәп, район күләмендә мәдәни чараларда катнашып үсә. Bütün işini ürettim, halden gelgenini. Bakşada işlerge de, terikler yanında işlerge de, terikler suyu yanında işkertken de olar varsa da buluşsa. Kurkanıp kalırga tiyişti bir balaşaga. Olar irenip büserge tiyiş. Turmuşun üzleri devam eterge tiyişler. Yugalıp kalırga tiyişti bir. Şəhərгә китсәләр дә, Әйе. авыл кызлары алар безнең дөбердәтеп, башта кул белән сыер сава идек барыбызда. 7-шәр сыер асрадык. Яни хәзер генә 4 сыерга калдырдык әле. Аллага шөкер. Алар навызда түгәләр, пешән дә ешәләр, чебешләр дә йылкыйбыз, казда, үрдәк дә йылкыйбыз. Ишәк арганда да алар кеше чакырганыбыз юк без. Ишек алды тулы кыш-кырт, мал туар, 120 каз, 80 үрдәк. Бер генә метрда буш яткан җир юк монда. Яшелчә, җиләк җимештән сыгылып тора. Әле йорт хуҗасы агроном булгач, умарта тотуның да хикмәтен белә. Шул серләрне эй тулы балаларына да өйрәтә. Менә бер балаебыз Гомәр дигәне төш врачы булып эшли. Лилиябез матакта үзенең шундый кибете бар, шелтәтүлләр сата, Аллага шөкер, әлхәмдүлилләһ шөкер. Бер балай, бер кызыбыз 3нче разрядлы повар, Аллага шөкер, бер кызыбыз, икенче Ансыгөлинә исемлесе, Илфат исемлесе полициядә хезмәт итә Казанда. Әлхәмдүлилләһ шөкер, менә бу кичкенәсе инде үзебезнең 5 бала турында сөйләвем инде. Рәфидә белән Таһир күптән әби бабай. Аныклары хәтта үзенең төпчек малае Нәсим белән яштиләр. 9 бала, 7 анык тәрбияләүче, олы җанлы, кеше күңелле ханымга бик лаеклы рәвештә ана дана медале дә тапшырылган. Абдуллиннар зур тату гаиләләре белән бик горурлана. Минем инде Аринам, Аллага шөкер, двухкратный чемпионка булды шушы Билбау көрәше буенча. Аның инде менә ул кандидат мастер спорты иде. Анарга КМСлар килеп торды бер ел. Инде менә хәзер быел мастер спорты язу кайта безгә Алла бирсә Мәскәүдән. Аны эшлиләр инде. Икенче кызым Аделинага тоже Аллага шөкер кандидат мастер спорты дигән кагаз кайта Миннехановтан. Аны көтеп утырабыз. Менә мин аларга бик зур рәхмәтне, алар минем битемә кызылы китергәннәре юк. Спортчы кызлар лаешта бухгалтер һөнәренә укый. Атна сайын әти-әниләре янына кайтып йөриләр. Хәтерлисеңме соң шушы гаиләгә кергән вакытта сиңа ничә яши, кичкенә идеңме? 6 яши. Сезнең артыгыздан килгәннәр дип тизрәк ашагыз. Мен ашамыйча да китеп бардым тизрәк чабып. Әниле булуга шиксез шатланганын Аделина хәтерли. Аның әле бер туганы Софияны да тәрбиягә алып, айрып калдырмый, өйгә алып кайталар. Арина Чаллыдан кайтканда яшь ярымда гына булган. Рәфидәне үз әнисе дип белеп үскән, әмма бер көнне София ширне шише. Килгән әни, мин синең кызың түгелме ди. Әйтәм, минем кызым, кем әйтте? София әйтте ди. Белми бит ул әйтәм. Ник минем фамилиям бүтән соң яни ди. Мин бит әйтәм, ней кызым әйтәм. Алдалап та карыйм инде, мин бит әйтәм, бүтәнгә чыккан идем әйтәм. Аннан әтиңә кире кайттым дим. Әни алдама инде ди. Шулай торып шандырып килдем мин аны, күп кенә шанып килде ул үзе. Кичкенә вакытта ни яра ясамасы өчен идеме? Күп кенә шанып килде ул, күзенә тутырып карап. Мәктәптә гел мин ярата идем физкультура. Кая вид спорта шунда бара идем, соревнованияларга. Ярышларга инде. Син әле көрәшче дә түгелме соң? Әйе. Әни өчен ул спортны сайладың, кызларга бит инде күбрәк нәфис гимнастика шый. Сиңа нигә көрәш ошады? Малайларны кыйнарга. Сине рәнҗетмәсеннәр өчен өйрәнеп куярга булдың инде приемнар, алымнар нәйме? Әйе. Балалар барысы да зур тату гаиләдә яклап саклап үстергәннәре өчен әти-әниләренә шиксез рәхмәтле. Үстергән өчен, ашаткан өчен, киендергән өчен бик зур рәхмәтле анарга. Яраткан өчен. Мен аларга бик рәхмәтле, үстергән өчен, ашаткан өчен, киендергән өчен. Менә кызлар белән сөйләшеп алдык, җегетләргә күчегәндәйме? Мен 9-нчы класска күчәм, Әлкидә укыйм. Көрәшкә йөри идем мин 10 яшьтән 10 яшьтән йөри башладым да, аннан соң 12 яшемдә бетергән идем көрәшне. Шуннан соң миңа волейбол белән хоккей ошап китте. Волейбол белән, хоккей белән шөгыльләнәм. Бала тәрбияләүнең төп ысулы хезмәт Абдуллиннар гаиләсендә. Бу шамянларга эшләр, тирлекләр карарга, нәрсәдер булса да ясарга, отыннар ярырга.
навоз төгерге. Шулай инде авылда булгач төрлесен эшләргә кирәк. Шулай бит итле ашашыйсың килсә, тиресен дә түгәсең. Эдуард та ярдәмчел бала. Спас районында махсус мәктәптә укып, кеше һөнәрен үзләштергән. Мен аларны яратам. Рәхмәт аларга. Рәфидә ханым, шунсы да бар бит әле, баланың баласы балдан татлы дип әйме, менә монда сезнең оныгыгыз да утыра бит әле, Самат. Мин укыйм мәктәптә 9 сыйныфта. Көрәш белән шөгыльләнәм. Әтине яратам, әнине. Дәварга булсыннар. Менә шушындый балалар алган гаиләләргә нинди тәкъдимнәрегез, нинди киңәшләрегез бар, Рәфидә ханым? Менә энке аталарга куркмыйча аларга кушам инде балаларына. Шулай тәрбияләргә. Ул инде балалар йортындагы балалар белән ата-ана тәрбияләгән, тәрбия икесе ике төрле. Ата-ана тәрбияләгән балалар бар, бер тәртиплегә, тәүфикка өйрәнәләр инде алар. Тыңлаучан балалар инде үзләренең киләчәктә үзләренең эшләрен күз алларында китерәләр дип уйлыйм инде. Үзләрен юлын табырга тиешләр. Киңәшләрем шул, куркмыйча алсыннар. Менә тормыш булгач инде шулай гел алга барырга тырышасың, тормыш итәргә тырышасың, шулай бит Тахир әфәнде. Сез дә инде менә бергә җыелганда гармуннар уйныйсыздыр. Нәрсәләр уйныйсыз, нәрсәләр җырлап җибәрәсез? Без инде авыл көйләрендә җырлыйбыз инде, шундый татар халык җырларында җырлыйбыз инде. Şöpşök güze vadı yüze keşkene zengel şeşke alıp gildin güle gittin kadadım minim şeşke sibab minim şeşlerimden kır şeşkeleri birden şeşken bilen yüreğime sin üzün kilip girdim sibab minim şeşlerimden kır şeşkeleri birden şeşken bilen yüreğime sin üzün kilip girdim. Məhəbbətə əvvəldə keşkənə zəngər şəşkə Şul əmin səvim əlilkə və ilənədə şəşlər şəşkə Sifat minəm şəşlərimdən Qırıl şəşkələri birdən şəşkən bilən yüreğimə Sin üzün kilip girdin Sifat minəm şəşlərimdən Qırıl şəşkələri birdən şəşkən bilən yüreğimə Sin üzün kilip girdin Kim yarata karışış kesene min siyem şöpşök güzel Kürerek üzge vadı yüze kürep duyalma süzen Sifat minem şeşlerine kırış şeşkeleri birden şeşken bilen yüreğime Sin üzün kilip girdin Sifat minem şeşlerine kırış şeşkeleri birden şeşken bilen yüreğime Sin üzün kilip girdin şeşken bilen yüreğime Sin üzün kilip girdin Sin üzün kilip girdin Тапкан түгел, баккан ана була диләр. Моның шулай икәнлеген ул юлны үтеп караган балалар яхшы аңлый. Өй тулы бала белән шау-гөр килеп яшәүче Абдуллиннарга сыкланып туймаслык. Бер-берсе өчен туып, бер-берсен тулыландырып торган парлар була. Бу гаиләнең бәхетле язмышы алдан ук җиһанның кайсыдыр катында тормыш китабының ничәнчедер битендә алдан язылып куйгандыр мөгаен. Мин уны бетердем дә кевгә килдем бит инде. Мен әле 18 дә тулмаган иде. Килеп 2 ай торгач 18 тулды да, ул мине инде шушы нидә генә училищеда гына бухгалтерга укытты. Минем инде эшләгән эшем бик күп булды инде, Аллага шөкер. Кибетчедә булдым, почтальонда булдым, завскладта булдым. Сөт җыйдым 10 еллап 2 авылдан. Шу почта тараттым. Әле безнең монда түгел бит почтабыз әле кигә төшеп алырга кирәк. Гел ат белән йөрдем. Аллага шөкер эшләмәгән эшем калмады. Мәчеттә карап торам. Менә шулай. Субханаллах. Аллага шөкер, Аллага шөкер. Иптәшмә бик зур рәхмәт әйтәсем килә. Менә аңлап, санлап, барлап торган өчен безне. Исән генә булсын. Исән сау булсын, хатын, теләгем. Исән сау булсын.
Biz исән сау булганда балалар да янында булар безнең. Ташламаслар. Пока без аларны ташламыйбыз әле. Biz, hürmetli tamaşaçılar, Tatar Suqsuvi avulunda yaşauşu Abdullinlar gailesi bilen tanıştık. Olar bir-birsin anlap, bir-birsine yol berip, менә шушылай балаларын спорт белән тәрбияләп, хуҗалыкта тәрбияләп үстергәннәр, киләчәктә дә әле аларны олы юлга озатырга Ходай Тәгалә көч бирсен. Шуннан да өйләренә бәрәкәт бирсен. Без, хөрмәтле тамашачылар, сезнең белән сау булашабыз. Киләсе очрашуларга кадәр. Гаиләләрегезгә иминлек теләп, мин Эльза Әхмәтҗанова һәм тапшырыбызның иҗат төркеме бүгенгә сау булашабыз.